Татарстанда жәмәгать урыннарын үстерү, шул исәптән парк скверларны, яр буйларын сөкләндерү буенча киң колачлы эш алып барыла. Әлеге программа нигезендә Теләче районында Тюлячка елгасының тагын бер өлеше сөкләндерелде. Ачылыш тантанасында Дәүләт Думасы депутатлары Марат Нуриев һәм Рөстәм Кәлимуллин, шулай ук Татарстан Дәүләт Советының торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше комитеты рәисе урынбасары Камил Садриев катнашты. Район башлыгы Нәҗип Хаҗипов белдерүенчә, яр буен сөкләндерү проектын эшләгәндә Теләче халкы архитекторларның уй-ниятләрен хуплап һәм проектны эшләүдә актив катнашты. Шул ук вакытта елганың су агымын саклап калу мөһим иде. Наша Теләче районында шундый матур объект эшләнеп беткән икән. 4-нче учетта әйтәсез, 4-нче булсын, 5-нче булсын, соңгысы гына булмасын. Тәне алдында күп учетлар булсын. Менә бик рәхмәт әйтәйеннән Назмакевичка, әйтеп узганча, әрсезлеге тырышлыгы өчен сезгә, хөрмәтле Теләчелеләр, ал рәхмәт әйтәкәй безнең президентыбызга. Чөнки менә мондай эшләнешләр өчен шундыктан безнең республиканың президенты ул бик алда бара. Ул мондай эшләрдә күп җирләрдә эшләнә. Менә монда матурлыкларны беренче күрәм.